Тапшырынның алдагы котлау сәламен без Неверкинага юллыйбыз. Бүген үзенең 50 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Магдиева Әлфия Махмуд кызы каршылый. Күркәм юбилее белән ихластан аны канигәше Галия, кайын сеңлесе Гүзәл гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Нәкъ 30 ел элек гаиләбезгә килен булып япь-яшь кыз Гүзәл бала Октябрьская авылында туып үскән Әлфиябез аяк атлап керде. Марат белән икәү алар бик тату, матур яшәп, инде энҗе туйларына җитештеләр. 2 лашындай батыр уллары, уртак өлфәт мәхәббәт җимешләре булып җитештеләр. Япь-яшь чактан ук бәхет һәм мәрхәмәтлелек йолдызы билгеләгән кешеләр сирәк очрыйдыр ул хәзерге заманда. Андыйлар ачык йөзле, искиткеч акыллы да, әдәпле дә, аларның дуслары күп, гаиләләре чын мәгънәсендә бәхетле яши. Шундый кешеләр белән дөнья да яктырып китә сыман. Безнең дә әлеге сыйфатларга ия булган туганыбыз бар. Үзенең кайгыртучанлыгы, ихлас һәм ягымлы күңеле, кунакчыл булуы белән безнең дә, балаларыбызның да күңелен күптәннән яулаган Әлфия киленебезгә без иң саф хисләребезне, иң матур юбилей котлауларын җиткерергә ашыгабыз. Шатлыкларыбызга безнең белән бергә сөенүче, авырлык булганда гел ярдәм итәргә ашкынып торучы якын кешебез белән киләчәктә дә бергә бар нәрсәне уртаклашып, матур итеп яшәргә язсын иде. Сөеклебез, Маратыбыз өчен син кайгыртучан һәм тугрылыклы тормыш юлдашы. Якыннарың өчен ярдәмчел туган, балаларың өчен мәхәббәтле, йомшак күңелле әни, дусларың өчен ышанычлы иптәш. Без сиңа яныңдагы йолдызлар балкышын сүндермичә, күңелеңдәге яшәүнең дәртен киметмичә, сәламәтлек дәрьясында кыенып, озак еллар яшәвеңне теләп калабыз. Менә тагын 1 ел үтеп бара, якынайтып гомер күзләрен. Тыныч күзләр килсен кадерлебез, котлы булсын туган көннәрең. Ташып торсын күңелләрең һәрчак, яшәү дәрте мәңге сүнмәсен. Якты өмет, зур хыяллар белән каршыла син бәйрәм иртәсен. Үткәннәрең синең күпкә үрнәк, алдагысы киләчәк. Киләчәктә саулык, бәхет, гел уңышлар, гел шатлыклар бездән сиңа шул теләк. Әлфия Махмутовна, олы гомер бәйрәмегез котлауларга, җылы сүзләргә тулып торсын. Тормыш китабыгызга шушы 100 минутларда бары тик якты, куанычлы мизгелләр генә язылсын. Якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне рәхим итеп тыңлагыз. Güzel yaşa bәхет bilsen güne kaderin yoğaltma bәхет şatlığının sina kilgen kaderin seni miğa her vakit ki
bu